Музыкаль мәдәният. Бер сүз белән әйткәндә, ул халкыбызның үткәне, үткән мирасы. Нәрсә ул музыкаль мәдәният? Сорау куябыз дәресебезнең башында. Музыкаль мәдәнияте гомумән 3 өлешкә бүленә. Ул да булса борынгы чор, ягъни 9-нчы гасырга кадәр Орта гасыр чоры, 9-нчы гасырдан 18-нче гасырга кадәр һәм әлбәттә 18-нче гасырдан бүгенге көнгә кадәр ул яңа гасыр чоры. Бездәге музыкаль мәдәниятне шул өлешләп бүлеп карарбыз. 9-нчы гасырга кадәр халкыбызда ниндирәк музыка кораллары булган, ниндирәк көйләр булган, ниндирәк яңгыраш булган, аларның барсындагын әйтеп, сөйләшеп үтербез. Музыка кораллары нәрсә булган? Без әлбәттә хәзерге вакытта күпчелегебез ул вакытта ул чорда кулланган уен коралларын белми. Күпләрегезгә сорау бирәм икән, мәсәлән, татар халкының музыка уен коралларын әйтеп үтегез дип, кешеләрнең 80% җавап кайтарачак баян, гармон һәм шундыйрак заманча уен коралларына кайтып кала. Бу бер яктан караганда дөрес. Алар хәзер безнең мәдәниятебезгә кергән уен кораллары, ләкин чын асылында алар ятмый. Алар безгә гомумән яңа гасыр чорында гына кергән музыка уен кораллары. Аңа кадәр нәрсә булган? Аңа кадәр безнең уртак төрки дөньясының музыка уен кораллары да уртак булган. Ул вакытта бүлмәгәннәр татар уен коралы дип, башкорт уен коралы дип, казакныкы дип, алар гомуми уен кораллары саналганнар. Шулар исәбендә безнең, бәлки ишетеп беләсездер, думбра, ятаган, кылкубыз, дәф, курай һәм башка күпләгән уен кораллары. Ул уен коралларын сез әйтергә мөмкинсез безнең татар халкының уен коралы дип саналмый дип. Әмма дә ләкин мин сезгә каршы җавап кайтарам. Ул уен кораллары һәр халкыбызда, безнең тугандаш халыкларда булган, исемнәре генә аерылган. Ул уен кораллары бүгенге көнгә кадәр бездә сакланмаган, шуңа күрә дә сез аны белмисез. Кайсы бер уен кораллары, мәсәлән, курай, без аны өстәлдә күрәбез. Шушындай үзенчә курай, кура дигән үсемлектән ясалган уен коралы, ул безнең дус халкыбызда, тугандаш халыкта, башкортларда сакланган. Думбра дип белгән уен коралы, кыллы уен коралы, кыллы чиртмәле уен коралы, ул безнең казак дусларыбызда сакланган. Убыз дигән уен коралы шул исәптән башкортларда, казакларда, кыргызларда һәм башка тугандаш милләтләрдә сакланган уен кораллары. Хәзер инде ул уен коралларын безнең мәдәниятебезгә, хәзерге көнебезгә кайтару эшчәнлеге алып барыла. Моның өстендә күп кенә галимнәр, музыка белгечләре, фольклорчылар зур эшчәнлек алып бара. Шул исәптән төрле урта белем бирү уку йортларында, шул исәптән югары белем бирү уку йортларында ахыргы елларда шушы уен коралларын кайтару, яктырту, нигездә калдыру эшчәнлеге алып барыла. Нәрсәгә бу безгә кирәк? Әлбәттә, үткәнен белмәгәннең киләчәге юк дигән әйтем бар. Шул әйтемгә нигезләнеп, әгәр дә без әлеге музыка коралларын белмәсәк, әлеге музыкаль мәдәниятебезне белмәсәк, без үзебезнең милләтебезне беләбез дип әйтә алабызмы? Нинди галимнәр, нинди фольклорчылар әлеге эшчәнлек белән шөгыльләнә? Ул әлбәттә без белгән, безнең халкыбызның күп кенә уен коралларын кайтарган һәм һаман да кайтару өстендә эшләүче Геннадий Михаил улы Макаров, башка милләт халыклары Сәүле Үтәгалиева, казак фольклорчысы һәм шул исәптән башка бик күп халыкларның үз галимнәре, үз белгечләре бар. Алар шушы эшчәнлек өстендә эшлиләр. Шушы әйтеп үтелгән галимнәр, санап үтелгән галимнәр үз халкының, гомум халкыбызның мәдәниятен кайтаруга, онытмауга күп көч сарыф итәләр. Әлбәттә, киләчәктә дә күп көчләр сарыф ителү кирәк булачак, гомум мәгариф өлкәсеннән дә, чөнки бу уку йортларына ул уен коралларын кире кертү, кире кайтару, халкыбызның үз аңына кайтару бик кыен эш. Бу эшчәнлекне алып барырга кирәк дип уйлыйм. Нинди уен кораллары югалып калды һәм нинди гасырларда югалды? Лекциянең башында әйтеп үткәнчә, безнең баян, гармоннарны сез күбегез халык уен коралына саныйсыз. Алар безгә гомумән 19-нчы гасырның башында, 18-нче гасырның азагында гына килеп, әкренләп урнашкан уен кораллары һәм шулар килү нәтиҗәсендә, аңлагансыздыр, безнең аңа кадәр булган музыкаль мәдәниятебез әз генә югалып кала һәм инде әкренләп кулланыштан чыга. Баян үзе генә түгел, ул заманда, ул чорда безнең мәдәниятебезгә тагын башка уен кораллары да килеп керә. Шулар исәбендә скрипка, мандолина, гитара. Аңлагансыздыр, алар безнең күп
мөмкинлекләре булган зур яңгырашка ия музыка уен кораллары. Ул безнең этнофольклор дип әйтсәк була. Этнофольклор уен коралларына караганда тавышлары яңгырабрак чыга, мөмкинлекләре зуррак. Әлеге уен коралларының югалу сәбәбе шушында дагы саклана. Этнофольклор уен коралларына килгәндә, сез өстәлдә күрәсез, минем монда курай һәм кубыз, курайлар һәм кубызлар урнашкан. Курайлар безнең мәдәнияткә кайчан кергән уен коралы. Моңа галимнәр дәген җавап белмиләр, чөнки бу уен кораллары безнең тел буе Болгар дәүләтенә, ягъни 9-нчы гасырга кадәр дәген кулланышта булган уен коралларының берсе. Әйтеп үткәнчә, аның исеме Курай дигән үсемлектән аталган. Курай ул гомумән алганда 2 метрлы үсемлек. Риваятләргә ышансак, әлеге уен коралының килеп чыгышы ничек барлыкка килгән. Ул уен коралы үсеп утырган җирдән җил аны сындыра. Мисал өчен күрсәтәм, җил сындырганнан соң безнең 1 метр, уйласак 1 метр сына, 1 метр утырып кала җир өстендә. Һәм аның иши куыш. Шул куышлыкка җил иргән мизгелдә безнең уен коралы яңгырый башлый. Риваятләргә ышансак, шушы сынган курага җил иргәнен бер егет ишетеп ала дагы. Үзенең дәген әлеге уен коралында уйнап карыйсы килә. Әлбәттә, аңа уйнар өчен инде җирдә үсеп утырган үсемлекне сындырырга яисә кисергә кирәк булган, ул шулай эшләй. Шама белән әлеге уен коралы безнең 8 кул узынлыгында урнашкан була. Һәм инде кеше аны үзләштерә башлый. Үзләштерү мизгеле шулай ук айрым игътибарга лаек, чөнки уен коралы гади дип әйтмәс идем. Уен коралында тавыш чыгару өчен, аның асылын аңлау өчен күп вакытлар кирәк. Әлбәттә, безнең киләчәктә инде вакытлар узу белән әлеге Курай уен коралының башына сыбызгы урнаштырыла. Бер икенче әйткәндә сыбызгылы Курай дип тәгъин итсәк була. Бу уен коралы инде безнең җиңелрәк үзләштерелә, чөнки безгә өргә генә кирәк. Башкача ысулы юк тавыш чыгаруның. Менә өстәлгә карап үтсәк, минем өстәлдә 2 сыбызгысыз Курай, халыкчан әйткәндә 2 сыбызгылы Курай. Һәм аларның аермасы яшәү дәвре үзгә аерыла. Безнең сыбызгысыз Курайлар уйлап карасак, 1000 елдан артык, 1000 елга якын яшәгән булсалар, сыбызгылы Курайлар инде шама белән күптән түгел генә килеп чыккан уен коралы. Шуның нигезендә безнең килеп чыккан уен коралы дисәк тә дөрес булыр. Икенче уен коралы өстәлдә урнашкан, ул да булса безнең кубыз дип аталган уен коралы. Бәлки күргәнегез бардыр, ишетеп беләсездер, яңгырашын ишеткәнегез бардыр. Әлеге уен коралы гомумиләштереп әйткәндә, бөтен халыкта, бөтен дөнья милләтендә булган бердән-бер музыка уен коралы. Ни өчен дисәк, чөнки безнең җирлекләрне карасак, Урта Азия җирлекләрен карасак, Австралия, Африка, Латин Америкасы, бөтен җирлектә дә әлеге уен коралы бар. Ул һәр халыкта үзенчә аталган гына. Аермасы шул исемендә генә. Безнең халыкта ул кубыз дип атала. Шуңа күрә мин искәртеп үтәсем килә, янәдән мин уен коралларын халыкка бүлмим. Безнең уен коралы сезнеке, аларныкы дип әйтү минем күзлектән караганда дөрес санамыйм. Кубыз. Легендаларга ышансак, ул безнең эрага кадәр барлыкка килгән уен коралы. Асылында бер нәрсә үзенчәлек юк сыман. Нигезе һәм нигезгә берләштерелгән язычок, телчек дип әйтәбез инде. Телчек хәрәкәткә килә һәм шуның нәтиҗәсендә безнең уен коралы яңгырый. Әмма ләкин башка уен коралларыннан аермалы буларак, ул үзе генә яңгырамый. Аңа кеше эшчәнлеге кирәк. Менә инде без монда музыка уен коралларының гомумән яңгырау өчен нәрсә кирәклеген аңлап үтәбез. Уен коралы яңгырасын өчен куышлык, музыка сүзе белән әйткәндә резонатор кирәк. Курайларның безнең ише куыш булса, шуның нәтиҗәсендә яңгырый уен коралы. Кубызның безнең ише куыш түгел. Куышлык ролендә, ягъни резонатор ролендә кешенең организмы эшли. Мәсәлән, минем авыз куышлыгы, минем үпкә, ич. Шулар бөтенесе нәтиҗәсендә уен коралы яңгырый. Шунда үзенчәлекле яңгырашка ия музыка уен коралы. Киләсе музыка уен коралы халкыбыз кулланышында, халкыбыз мәдәниятендә булган, ул да булса думбра. Күпләрегез әйтер, думбра ул безнең халыкта булмаган дип, ул казах халкында
башкорт халкында гына сакланган дип, юк, мен сезгә тагын искәртеп үтәм, уен кораллары безнең уртак булган. Думбра ул нәрсә? Думбра гомумән безнең нигезеннән тора, корпустан һәм шул исәптән грифтан, шуның өслегенә 2 кыл урнаштырыла. Кыллар безнең элек-электән без белгәнчә хәзерге леска дип аталган материалдан ясалмаган, алар электән яисә җептән, шул исәптән ат ялыннан, ат койрыгыннан һәм дә инде ишәктән ясалган, 1000 елдан артык тарихы булган музыка уен коралларының берсе. Халкыбыз мәдәниятендә булган киләсе музыка уен коралы ул да булса кыл кубыз. Күпләрегез белмидер дә гомумән әлеге уен коралының яңгырашын, сүрәтен күз алдына да китерә алмыйдыр. Ул кыл кубыз нигездән тора, шулай ук гади әйткәндә аяк арасына куеп уйный торган скрипка дисәк тә була. Әмма ләкин аның үзенең үзенчәлекләре бар. Өслеге капланмаган кыл кубызның һәм өслегенә аның тире сузылган була. Шул тире вибрацияга килү нәтиҗәсендә безнең үзенчәлекле яңгырашка ия музыка уен коралы санала. Кыл кубыз гомумән әйткәндә ул нигездән генә түгел, ул шул исәптән русчалатып әйтсәк, смычок дигән өзегедәген, бүлегедәген бар. Айырмасы шул, скрипкалардан һәм башка уен коралларыннан гомумән кыл кубызның үзенә ат ялы, ат койрыгы сузыла һәм шул исәптән смычокка даган ат койрыгы сузыла. Шул 2 җеп, 2 өслек дип әйтәсем килә, бер-берсенә катышкан мезгилдә безнең инде яңгыраш барлыкка килә. Киләсе уен коралы ятаган. Аның дагы исемнәре бик күп: ятаган, җитеген һәм башка бик төрле исемнәре бар. Әлеге уен коралы безнең дус халкыбызда, казак халкында сакланган. Әмма ләкин аларда дагы ул еллар дәверендә, гасырлар дәверендә үскән уен коралы дип әйтә алмыйм. Аны кире кайтардылар 20нче гасырның азагында гына, 1970-80нче елларда гына кире изләп табып, казып чыгарып дисәк тә дөрес булыр, казак халкына кайтарылган уен коралы. Ятаган гомумән ул нәрсә? Ул күз алдына китерсәгез, тартма, тартманың иче куыш. Шул тартмалык өстенә кыллар сузылган. Кылларның саны аерыла. 7 кыл булырга мөмкин, 17 кыл булырга мөмкин, 18, 19. Стандарт инде хәзерге заманда ул да булса санала 21 яисә 23 кыл. Шул кылларны кырыйга тарту нәтиҗәсендә безнең кыллар сузыла. Шуның белән инде без нотаны кили алабыз, уен коралын кили алабыз. Дәф. Дәфне ишетеп беләсездер, ул безнең бәрмә уен коралы. Бәрмә дигәндә нәрсә күз алдына китерергә кирәк? Бәреп уйный торган. Ягъни без бәрәбез дәгән түгәрәк буҗра өстенә тарттырылган тире вибрацияга килә һәм шуның нәтиҗәсендә безнең уен коралы яңгырый башлый. Дәф безнең мәдәниятебездә күптән, бик күптән булган уен коралларының берсе дисәк тә дөрес булыр. Дәфнең зур варианты ул да булса давыл. Давыл дип тә атала, дәф дип тә атала һәм башка бик күп исемнәре бар. Башка халыкларда, үзбәк халыкларында дойры дип атала, ишлегенә буҗраларда әйләндерелгән булса. Шул исәптән кубызлар сыман дәф иң борынгы уен коралларының берсе. Чөнки нәрсәгә? Элек-электән безнең халык туры гомуми кешелек дөньясы ул музыка коралларында уйный белмәгән. Менә ул уйлаган, мәсәлән, без кул чабабыз, әйме? Безнең яңгыраш барлыкка килә. Ул үзенә күрә музыкаль яңгыраш. Кеше сөйли, кешенең тавышы бу очракта музыка уен коралы ролен үтәй. Үзенчә, мәсәлән, мин сөйләгәндә, мин однотонно сөйләмим, мин үземчә киләп сөйлим. Мәсәлән, аз гына югарыга китә алам, аз гына аска чыгам дигән сыман. Һәм шуннан инде кеше күргән әйберләреннән музыка уен кораллары ясый башлый. Төрле нәрсәләрдән, бик күп әйберләрдән ясарга өйрәнә, шундыктан гына килеп чыккан уен кораллары. Саз дигән музыка уен коралы. Күпләрегез бәлки ишетеп тә беләдер, яңгырашын да ишеткәнегез бардыр. Әмма ләкин ул безнең халкыбызда сакланган. Әле уен коралын хәзерге вакытта Азәрбайҗан һәм шул исәптән Төркия илләрендә ишетергә, күрергә мөмкин. Ул анда сакланган уен коралы. Аңлагансыздыр инде, бу безнең шәрык мәдәниятенә буйсынган уен коралларының берсе. Килеп чыгышын кайчан икәнен шама белән әйтәләр, урта гасыр чоры, ул да булса инде безнең 9-10 гасырдан башлап 18 гасырга кадәр. Шул вакытта безнең халкыбыз күчмә яшәү рәвешеннән туктап, билгеле бер урында яши башлый. Әлеге уен кораллары урта гасырда
барлыкка келген дип әйтәләр. Урта гасыр ул кайчан? Ул безнең 10нчы гасыр һәм 18нче гасырга кадәр булган аралык дип әйтәсем килә. Шушы чорда безнең халыклар һәм башка халыклар күпчелеге күчмә яшәү рәвешенә туктап, билгеле бер җирлекне сайлап, шунда урнашалар. Саз. Гомумән нәрсә күз алдына килә сезнең саз дигәндә? Кемдер аны сазны гомумән музыка уен коралы исеменә генә кулланыла. Саз дигәндә әзрәк кешенең күңел кыллары дип тәгән характерлар ул сүзне. Мәсәлән, әлеге сүзне, әлеге уен коралының кулланылышын сез Габдулла Тукайның Тәфтиләү шигырендә ишетеп бит аласыз. Ул анда әйтә: "И мөхәддәс моңлы сазым, сазга мөрәҗәгать итә. Уйнадың син бик аз" дип мөрәҗәгать итә. Шушы дәвергә кадәр сакланган уен коралы ничек инде безнең ахыргы 100-120 ел эчендә югалуга душар ителгән. Ансындагын алга таба сөйләп үтермен. Саз ул гомумән нәрсә? Думбраны күз алдына китердегез. Аның нигезе бар, корпусы, гриф өстенә сузылган кыллар. Саз дагы шуннан гыйбарәт, әмма дә ләкин аермасы гына икәү дип әйтәсең инде, гомуми аермасы ул да булса грифның зурлыгы. Гриф безнең киңрәк, зуррак, эчендә урын күбрәк дип әйтәсем килә, һәм кыллары думбраның сыман ишәктән, ялдан, лескадан ясалмаган, тимердән, тимер кыллар сузылган. Һәм шуның нәтиҗәсендә уйлап карагыз, тимерне тарткан дәвердә, тимергә чирткән дәвердә нинди яңгыраш барлыкка килә. Киләсе үрмәле музыка уен коралы ул да булса саз сыбызгы. Ансындагы сез беренче тапкыр ишетәсездер күбегез. Саз сыбызгы дигәндә нәрсә күз алдына килә? Без әлбәттә саз дигән сүзне өйрәндек, ул кыллы уен коралы. Бу очракта ул безнең үрмәле уен коралы. Саз сүзенең икенче мәгънәсе дә бар. Ул безнең кызыл балчык дигәнне аңлата, ягъни җир, әйеме? Саз. Сыбызгы инде без белгәнчә ул свисток. Русчалатып әйткәндә, русча әйтсәк инде без глиняный свисток дигән сүз барлыкка килә. Монда да шул саз, сыбызгы, башка исемнәре дә бар. Русча әйткәндә ул акарина була. Башка халыкларда әлбәттә аның исеме үзгә. Ул нәрсәдән гыйбарәт? Саз, сыбызгы кызыл балчыктан ясалган, иче куыш, йодрык канлыгында дип әйтим, йодрык размерындагы музыка уен коралы. Курайлар сыман тишекләрен ачып, ябу нәтиҗәсендә безнең көйләрне уйнап була. Әлеге уен коралларын мәдәниятебезгә, халкыбызга кайтаручылар турында сөйли башлаган идем. Ул да булса төрле галимнәр, төрле өлкәнең галимнәр, фольклорчылар, музыкантлар, композиторлар. Иң беренчеләрдән булып, ул эшчәнлекне безнең 20нче гасыр башында Солтан Габаши, бәлки беләсездер, беренче композиторларның берсе, халкыбызның. Солтан Габаши башлап җибәрә, безнең Солтан Габаши курайларга мөрәҗәгать итә. Төрле җирлекләрдән курайның вариантларын, килеп чыгышын, курайда уйный ала торган көйләрне эзләп, яздырып калдыра дип әйтсәк тә дөрес булыр. Һәм башка бик күп шәхесләр, алар исемлегендә Мәхмүд Никмәҗанов, Солтан Габаши кабатлап үтәм, Җәүдәт Фәйзи, Геннадий Михайлович Макаров, Рәгъдә Халитов, Валерий Яковлев. Алар бик күп шушы кешеләр безнең шушы уен коралларын кайтару өстендә күп хезмәт куйганнар. Әйтеп үткәнчә, курайларга беренче тапкыр Солтан Габаши мөрәҗәгать итсә 100 ел элек. Аннан соң инде безнең думбраларга Геннадий Макаров мөрәҗәгать итә. Ул төрле чыганаклардан уен коралының тасвирламасын эзләп табып, шушы тасвирламаларга нигезләнеп, шул чорда булган музыка уен коралларын хәзерге көнгәчә ясап килә. Әйтеп үткәнчә, әлеге уен коралларын безнең музыка уку йортларына һәм башка уку йортларына кайтару эшчәнлеге алып барыла. Бүгенге көнгәчә мизгә әйтеп үтә алам. Ул Казан музыка көллиятендә, Казан дәүләт консерваториясендә, Казан мәдәният һәм сәнгать институтында, шул исәптән күп кенә музыка мәктәпләрендә, сәнгать мәктәпләрендә курай, гармон, кайсы бирләрендә хәтта думбра, ятаганга мөрәҗәгать итүләр күренә. Бу инде безнең әз булса да күтәрелү, нигезне салу дип кабул итсәк дөрес булыр. Шул исәптән дәүләт ансамбльләрендәге әлеге музыка коралларына мөрәҗәгать итә. Ул да булса фольклор музыкасы ансамбле, Айдар Фәйзәрханов җитәкчелегендәге, Бәрмәнчек ансамбле, Крашен дәүләт ансамбле, Татар дәүләт җырханбию ансамбле әлеге музыка коралларына мөрәҗәгать итә. Шушы музыка кораллары нигезендә барлыкка килгән ансамбльләрендә әйтеп үтәсем килә.
Ул да булса Риваят, Сурнай ансамбльләре, Кадим Әлмәт ансамбле, Алпар ансамбльләре шушы музыка кырылларын күтәрү нияте белән ансамбль булдырып, шушы мәдәниятебезне кайтаруга үз өлешләрен кертәләр. Шуның белән безнең лекциябыз азагына якынлашты. Без әлеге лекцияда нәрсә үттек? Музыка кырылларының килеп чыгышы, аларның кайсы чорларда барлыкка килгән, кайсы чорда югалганын һәм аларны кайтару үстендә эшләгән кешеләрнең исемнәрен әйтеп үттек. Киләсе лекцияларда без нәрсә караячакбыз? Ул әлбәттә һәр музыка кырылына аерым-аерым бүленеп, музыка кырылының үзенчәлекләрен өйрәнеп, анда өйрәнү, уйнау нигезләренә басым ясап, яңгырашына басым ясап үтәрбез. Рәхмәт.